Барлық уйым, кешен күндізін, сізнің хақта милләтім. Саулығың минем саулық, ауруың минем ауруым. Сен қаршымда бар нәрседен де изгі һәм хөрмәтле. Кешелекле, игелекле шагыйрым булырга ниятем бар. Үзем үлсәм дә, ғажиз исемем үлмәсен, югалмасын. Минем тырышлыгым һәм эшләрем бушка китмәсен. Әгәр дә милләт мине илтифат итеп искә алса, шул минем максатым, теләгем һәм бәхетем. Мин сиңа яратуымны сөйләдем, и милләтем. Дус күрерсең син мине дә, бар моңа әмниятем.